Milli ғөрөф-гадәтләребезне, йолаларыбызны саклау, яшь буынга җиткерү буенча төрле чаралар оештырылып тора. Югары Ыслан районында да Рамазан балкышы дип исемләнгән зур концерт оештырылды. Анда төрле яшьтәге үзешчән артистлар катнашты. Иң сөендергәне сәхнәдә балаларның булуы. Хазина фольклор ансамблінің Рамазан балкышы дип исемләнгән концерты Югары Ыслан районы татар хатын-кызлары Аккалфак оешмасы белән берлектә оештырыла. Төрле фестиваль бәйгеләрдә катнашып йөргәч, үзебездә дә әби-бабайлардан калган йолаларыбызны чагылдырган чараны оештырырга булдык диялар. Үземнең тормышымнан, үземнең күргәнемнән чыгарып, менә шул кичерәк кенә сәхнә әсәрләре ясарга тырышабыз инде. Алар барысы да кайчандыр үземнең бала чагымда, үземнең менә тормышка чыккан вакытларымдагы йорт бизәүләрне дә, бирнә барлауларны да менә шундый нәрсәләр күрсәтәбез. Инде күбрәк хәзер мөнәҗәтләр белән тырышабыз. Мөнәҗәтләр остасы, күркәм кунаклар исәбендә килгән Зөһрә Сәхәбиева да бар иде чарада. Бу очраклыгына түгел иде билгеле, чөнки чараның күп өлеше мөнәҗәтләргә багышланган. Мөнәҗәтләр башкару әниемнән күчте ди ул. Шулпыларына ияреп, тавышы шундый матур яңгырайды. Бик мөнәҗәтләргә мин гыйшкым бала чаккан ук төште. Алар менә үзләренең эшенә шундый гам һәм бик зур мәгънә туплап, һәм тарихны туплап, тыңлаган кешенең күңелендәге иң нечкә кылларына тәэсир итә ала торган әсәрләр алар. Телебез, ғөрөф-гадәтләребез үссен дип тырышалар монда. Һәр вакытта да татар халкын бергә туплап, алар белән сөйләшеп, аларга концертлар куеп, аларга татар спектакльләрен күрсәтеп, үзебез өйрәнгән үзешчән сәнгать бүлекләре менә Иделкәй ансамбле, менә Хазинә менә бүген безнең каршыда безнең Марат Гутович Ахметов җитәкчелегендәге комиссия бик зур безгә тәргеш бирде. Ул безнең кабинетларыбызга татар теле укытучыларына интерактив доскалар, такталар кайтартырды. Ул безнең менә хәзерге заман технологиялары белән үтеп чыгарлык дәресләргә күпме җиһазлар бирдерде. Без ул хәзер ул әйберләр ятмас бит инде. Без хәзер тырыша шуның заманча дәресләр бирү артыннан куабыз. Балаларның милли ғөрөф-гадәтләребезгә, динебезгә тартылуы бик күркәм ди Хания абыстай. Балалар менә безнең Хазина төркеменең җитәкчесе Фидания ханымның оныклары. Беренче класста татар мәктәбендә укучы балалар бик теләп йөриләр, сөенәләр, әтиәниләре дә сөенә. Хәерле тынычлыклар насыйп итсен, төрле фаҗигалардан, фитнәләрдән имин булсын. Милли ғөрөф-гадәтләребезне, динебезне күтәреп алган халык булганда, мондый күркәм бәйрәм әледән-әле оештырылып торасына шигебез юк. Алия Галиуллина, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары, Югары Ыслан районы.